Бу Казанның яшьлек метро станциясы кешеләр бирергә күнегелгән гадәт буенча транспорт картасына акча салырга дип килә. Тик пункт эшләмәй, вакытлыча хезмәт күрсәтелми дигән язу иленгән. Халык аптырашта, ай ахыры транспорт картасына акча салыр вакыт. Бүген килгәнем транспортный карта тутырырга 2 айга киоск ябык, бик уңайлы, юлдан барышлый түләргә бик уңайлы иде. Нигәдер ябык, нәрсәгә япканын аңлап булмый. Нәрсәдә причинасы тоже аңлап булмый. Я уже в нескольких местах вижу. Мин берничә урында түләү пунктларының ябык булуын күрдем. Хәзер ай азагы, картага акча салырга кирәк, кая барырга? Ищем варианты. Хәзер нишләргә инде башка урыннарга барып карыйммысың? Мондый пунктлар күп бит. Транспорт карталарын тулыландыру пунктлары эшләмәү шәһәр халкының күпчелеге өчен көтелмәгән күренеш. Автобус, троллейбус, трамвай яки метрога билет бәясе 35 сум булса, транспорт картасы белән 27 сум гына. Ай буена сизелерлек сумма җыела. Шуңа күрә юл билетларына акча салып булмау кайберәүләр өчен баш беләсенә әйләнгән. Шәһәр транспорт комитетында моның сәбәбен агентларның бурычлары җыелу белән аңлаталар. Лидерплат и Орион существенно не повлияло. Лидерплат һәм Орион оешмаларының транспорт карталарына акча салу пунктларының ябуы пассажир транспортындагы түләүләргә сизелерлек йогынты ясамады. Үткәрелгән анализ шуны күрсәтә. Пассажирлардан килгән сораулар һәм шикаятьләр буенча транспорт картасына акча салу өчен альтернатив пунктлар ачырга урыннар сайлана, консультациялар алып барыла. Казанда транспорт картасына акча сала торган башка пунктлар барлыкка килә башлады. Метро станциясында 13 түләү терминалы урнаштырылган. Для тех граждан, которым было удобно пополнение. Метро станцияларында халыкка җайлы булсын өчен транспорт карталарына акча сала торган махсус терминаллар урнаштырылды. Алар инфокиоск дип атала. Бик уңайлы, менюы гади. Транспорт картасына акча салу өчен әллә кая еракта барасы юк. Менә без хәзер Җиңү проспектының метросында. Менә заманча шундый махсус аппарат. Моның өчен транспорт картасын махсус урынга куябыз. Һәм экранда менә шундый язу чыга. Әлеге номерларны җыганнан соң без инде үзебезгә тиешле сумма акчаны салабыз. Һәм күргәнебезчә инде чек килеп чыга. Һәм анда кертелгән сумма күрсәтелгән дә була. Моннан тыш транспорт картасына акчаны почтада яки дәүләт хезмәтләре сайтында да салырга мөмкин. Түләү пунктларының адресларын транспорт картасы җәмгыятенең рәсми сайтында карарга була. Бу мәсьәлә буенча кайнар линия телефоннарына шалтыратырга мөмкин. Номерлар экранда күрсәтелгән. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.